Нинди ашыгыш эш бар шул кадәр. Математиканы күчерергә дә кирмәде. Борис, эш түгел тәкъдим. Әйдәгез ял көнне бергәләп музейга барабыз. Машага шәһәрне күрсәтербез. Чынлап та, ничек алдыра уйламадык? Эй, монда ни карыйсың инде? Бу шәһәрдә диңгез дә юк бит. Диңгезме? Булмас. Ике алар бездә. Бер якта Идел, икенче якта Казан су. Ике диңгез, син Казанны утрау диген тагын. Арттырма инде, Артур. Утрау шул, нәрсә? Безнең яр буе кайсы диңгез ярыннан ким? Кабан буенда булдыгызмы? Европада кебек. Европаның да әллә ни кызыгы юк. Менә янар таулар булса, ягоди таулар. Син тау шуырга яратасыңмы? Теләсәң, тау чаңгысында шуырга барырбыз. Тау чаңгысы, ул хәзер модалы түгел бит инде. Менә тюбта дисәң. Тюб, иңшәбе инде, дөрес. Теләсәң ватрушкада, теләсәң тимер аякта, җаның ни тели? Теләсәң кыш уртасында су паркына барырга була, су кыйнырга. Син шәп йөзәсеңдер, алай диңгезне бик яраткач. Мин менә бөтенләй йөзә белмим. Соң син бит диңгез ярында үсмәгән. Маша, син кайдансың? Кара диңгез ярыннандыр. Я Балтик буеннан, Калининградтанмы? Яки беләсезме кайдан? Сахалиннан? Кайдан? Болгардан мин.